Мәгълүмат җиткерүчеләр районда ришвәтчелек һәм коррупция белән көрәшү өчен җаваплы затлар. Тыңлаучылар идарә белгечләре һәм төрле сораулар белән бирегә килүчеләр. Тема актуаль көнкүреш коррупция. Дәүләт бюджет учреждениеләренә мөрәҗәгать итүчеләр аның белән еш очрашырга мөмкин. Безнең хезмәтләр ачык һәм бу җитәрлек диләр идарә белгечләре. Приоритетной задачей управления является... Идарәнең өстенлекле бурычы дәүләт хезмәтләрен электрон рәвештә күрсәтү. Бу чиратларда утыручы кешеләр санын киметү максатында эшләнелә. Дәүләт хезмәтләрен Россия Пенсия фонды сайты һәм дәүләт хезмәтләре порталы аша алып була. Пенсия фонды сайтына Россия дәүләт хезмәтләре порталында теркәлү белән кирергә мөмкин. Булар барысы да коррупция күренешләрен кисәтү өчен эшләнелә. Государственных услугах Российской Федерации. Бүгенге көндә Нурлатның 17 меңләп пенсионеры даими рәвештә бернинди тоткарлыксыз пенсия ала. Моннан тыш идарә тагы 12 төрле түләүләрне башкара. С 1 марта этого года Быелның 1 мартыннан безнең идарә районара статуста эшли башлады. Безгә тагы 4 район кушылды. Бу Алексеевск, Аксубай, Әлки һәм Спас районнары. Эш күләме артты, җаваплылык та өстәлде. Без бүгенге көндә 45 мең пенсионерга хезмәт күрсәтәбез. Безнең идарә ел саен республикада иң әйбәтләр исәбендә. Без 5 районга күрсәтелүче хезмәтләрне контрольдә тотабыз. является одним из лучших в республике. Идарә эшчәнлеге үтә күренмәле дип белдерелсә дә, коррупция күренешләренең барлыкка килүендә еш кына кешеләр үзләре гаепле. Алар берәр белешмә алган яки хезмәт күрсәтелгән өчен үзләрен кемгәдер бурычлы дип саный. Ришвәтчелектә алучы да, бирүче дә, арадашчы да гаепле. У него возникает Кемгәдер рәхмәт әйтергә бүләкләргә дигән фикер туа кешедә, ягъни оңарга булышканнар, димәк, ул да аны буш итмәскә тиеш дип уйлый. Бу карашны кичекмәстән үзгәртергә кирәк. Безнең бурыч кешеләргә шуны аңлату. Әлеге хезмәтләрне күрсәтүче кешеләр үз эшләре өчен хезмәт хакын ала. Бу аларның турыдан-туры эше, гадәти күренеш булырга тиеш. люди, которые оказывают эту услугу, за это получают зарплату. Мондый чараларны аеруча яшьләр арасында уздыру кирәк. Дөньяга карашы үзгә булган яңа буын тәрбияләү мөһим ди район башлыгы ярдәмчесе.